Selam dostlar, neçe halleriniz? Нәрселәр эшләп ятасыз? Менә ничек инде мартның бүген 15-е. Мартның бүген 15-е. Нәрсә турында гына сөйләшеп алабыз дигән нигә беренче нины караган булсагыз инде курыкмагыз, бизнес турында сөйләштек бит инде. Хәзер нәрсә сөйләшәсе килә, нәрсә әйтәсе килә, дуслар. Интернетта бик күп блогерлар күп бит инде хәзер. Барда шул бизнес турында сөйләйме. Бөтенесе бит инде бизнес ачылырга, тегеләй булай онлайн эшләргә ди. Дуслар, гомумән мин алар белән килешмәсем. Хәзерге көндә хәзер бөтенләй интернетта просто интернетта утырган кешеләр бик күп. Алар гомерендә дә бер эштә ашып карамаганнар. Ул инде, как правило, үзе тотып эшләгән кешенең сөйләменнән үк аны аерып танып була. Булай инде интернетта утырган, алар гомумән тозга язмаган әйберләр сөйләп утыралар алар. Тегеннән иткән миллион эшләгәннәр, 2 миллион эшләгәннәр, 3 миллион, ул андыйлар да бар. Сүзүк, алай эшләгәннәр дә бар. Мин бар түгел дим. Но күпчелек очракта әкият сатучылар күп дуслар. Шуның өчен сез интернетта нәрсә сөйли, колагыгызны нитеп алай бөтен нәрсәгә дә ышанып бетмәгез дип әйтәм мин. Һәр вакытта үзегезнең башыгыз булырга тиеш. Шуннан бүгенге көндә тагын бит инде основной зурный хәзер бит кешеләр бөтенесе нидә утыра. Сток маркетларда утыра, биткоиннарда утыра. Менә мин ничек дип уйлыйм шуның турында. Дуслар, сток маркетта күп кеше утыра башлаганда, сезгә инде чыгырга кирәк. Обычно бөтен халык утырганда уже инде ул соң дигән сүз. Шулай да әлеге дә баягы нәрсә әйтәсем килә. Мин аны яхшы да аламады дип әйтмим. Анда да эшләгән кешеләр бар, әмма ләкин дуслар, бөтен йортыгызны, өйегезне, соңгы акчагызны бер кашан да салмагыз. Мин әйтәрем, менә әгәр сезнең бар икән лишний акчагыз, әйтик $5000 бар икән, анда инде мөмкин. Теге соңгы машинаны сатып, гомумән ул казино кебек. Беренчедән, икенчедән аны өйрәнергә кирәк. Бер кашан да уйламагыз, менә обычно бит инде ничек, менә менә шундай кеше шу хатым акча эшләгән, шунарда диләр бит. Ул аны бит беркем белми, ул аны 10 ел утырган булырга мөмкин. Ул шуны өйрәнгән, укыган, 5 ел укыган. Сез бүген акчагызны ыргыттыгыз да, иртәгә андай бер койда да юк, дуслар. Ул бик или ул просто удача, или ул андай берләр бик сирәк дип әйтим. Шуның өчен дуслар, өйрәнмичә, белмичә, теләсә нинди нигә акчагызны ташламагыз. Инде яңадан әйләнеп кайтып, әзрәк темадан читкә киттем. Әлеге дә баягы ни бит инде, менә франчайзинг алырга предлагать итәләр, Әгәр үзегезнең эшегезне, нинди дә эшегезне ачырга телисез икән, дуслар, үзегез белгән теманы гына ачыгыз. Белмәгән темага акчагызны салмагыз. Беренчедән, вакытыгызны югалтачаксыз. Акчагызны югалтачаксыз. Һәм инде азак инде аны куып тотырга бик авыр булачак. Шуның өчен белмәгән әйбергә, мәсәлән, гомерегез буена шөгыльләнәсез кафеинде, ресторан, общепит өстендә эшлисез икән, Сезгә автосервис ачырга мин тәкъдим итмәсем, дуслар. Менә нинди өлкәдә сез 20, сезнең иң зур плюс дип әйтик, ул сезнең тәҗрибәгез, сезнең опытыгыз. Сезгә бит инде 30-40 яшь, сез ниндидер өлкәдә эшләгәнсездер бит инде. Сез ниндидер өлкәне яратасыз. Беренчедән, ул эшләгән эшне яратырга кирәк, чөнки сез аны ачкач, шуның белән яшәргә туры киләчәк. Мәсәлән, күпчелек, мин общепит булганда инде ресторан турында сөйлим, чөнки ул мин бик яхшы беләм. Ресторан эше, дуслар, гомумән ул белмәгән кеше ресторан ачса, һәр вакытта ябылачак, күпчелек очракта ябылачак. Ни өчен дигәндә, ресторан ул монда бәләкәй генә бер хата, ул аны нитмәй. Кичерми ул аны хаталарын. Шуның өчен, дуслар, ресторан эшенә керер алдыннан әгәр үзегез белмәсәгез, бик яхшы поварыгыз булырга тиеш. Булмаса инде, дуслар, бик каты уйлагыз. Менә шунда бит, миңа шалтыратыгыз, мин сезне уговорю. Мин сезнең акчагызны кире кайтарырга ярдәм итәчәкмен.
Şunun için dostlar, нәрсе әйтим, уңышлар, нәрсә эшләсәгез дә уңышлар, но шулай да кыюлыгызны югалтмагыз. Һәр вакытта кыю булырга кирәк. Тагын бер сезгә бер бүлек, рәхмәт, Питтсбургтан кайнар сәлам.